Здравствуйте. Мэриядә машина йөртүче Ринат Мөхәддиновның эш көне хәзер бош кача. Кулларына дезинфекция ясагач юллама ала һәм аны башкарма комитетка түгел, хастаханәгә җибәрәләр. Ринат, сегодня вы работаете не с управлением образования, а поступаете в распоряжение поликлиники номер 11. Аннары температура кан басымын үлчәү, битлек бирәләр һәм алга. Коронавирус чорында башкарма комитет автомобильләре сырхауханәләргә ярдәм итә. По просьбе. Сәламәтлек саклау идарәсе соравы буенча эштән бушаган 15 машинаны хастаханәләр ихтияҗына биреп торырга карар кылдык. Табиблар җитә, бу алар мөрәҗәгатьләр буенча күбрәк йөри алсын өчен эшләнелә. Дежурстводан безнең башына иртәнге сәгать 8-дән, шул сәгать 4-ләргә, 5-ләргә кадәр инде менә ничә вызов бар инде, менә вызовларга карата инде. Хастаханәләр өчен бу зур ярдәм, чөнки хәзер мөрәҗәгатьләр саны арткан. На данный момент у нас Хәзергә 5 машинабыз бар. Иртән нигездә анализ алырга чыгалар. Чит илдән кайтучыларны тикшерәбез. Мөрәҗәгатьләр 2 тапкырга артты. Сырхаухана табиблары өчен өстәмә машина эшне тизләтү мөмкинлеге. Гадәттә көн дәвамында безнең 40-тан алып 60-ка кадәр вызов күзәтелә. Күбрәк хәзергесе вакытта температура күтәрелү белән, давление күтәрелү белән, бигрәк тә өлкән яшьтәге кешеләрнең хроник авыртуларының өслегеп китүләр барлыкка китерү белән чакыралар. Эш көне тәмамлануга гаражга түгел, дезинфекция үзәгенә юл ала автомобильчеләр. Машина йөртүчеләрнең эш көннәре хәзер менә шушында тәмамлана. Автомобильләрне дезинфекция чаралары белән эшкәртәләр. Аеруча да игътибар һава, утыргычлар, куркынычсызлык каешы, тәрәзәне күтәрү һәм төшерү җайланмалары һәм ишек тоткаларына бирелә. Мондый мөмкинлек тудыру шәһәр хакимияте тарафыннан үзенә күрә яхшылык үрнәгедән, чөнки машина йөртүчеләргә хезмәт хакы түләнми. Шулай ук чир йоктыру куркынычы да зуррак, тикалар моның өчен хафаланмый. Юк, Алланың бер генә шөкер, все нормально, ару дигән нәрсә юк. Все по мере возможности эшлибез, Аллага шөкер җирибез, ару дигән нәрсә юк. Авыруны йоктырырга курыкмыйсызмы менә? Ну, бар инде сомнение, ул йоктыру дигән мәсьәләдән бүтән кеше курка торгандыр инде. Ну, тырышабыз сакланыр, ничектер сакланырга. Ничек менә? Ничек менә без еш кулны юабыз, маскалар киеп йөрибез. Автомобильләр җитмәсә, мэриядә тагын ярдәм итәргә әзерләр. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.